Шуннан да иң матур фотолар нәкъ көз көне ясаладыр. Шундый фото эшләрнең авторлары район газетасы үткәргән бәйгедә катнаштылар. 13 фото сүрәтләр арасында иң әйбәтләре өчен тавыш бирделәр. Тавыш бирү нәтиҗәсендә беренче урынны Кыңгыраучык балалар бакчасының әкият төркеме яулады. Мы отправили фотографию, не думали, что выиграем. Без фото җибәрдек тә җиңербез дип уйламадык. Бәйге өчен рәхмәт. Аеруча тавыш биргән өчен әти-әниләргә рәхмәт. Икенче урынны 786 тавыш җыеп Резида Гайнетдинова алды. Өченче урын иясе Александр Сыңгатуллин өчен 408 кеше тавыш биргән. Мы поехали в лес за грибами и... Урманга гөмбә җыярга барган идек. Әнием шунда фото сүрәт ясады. Мы в последний день практически подали заявку, случайно сфотографировались. Соңгы көндә генә җибәрдек, очраклы гына күрдек тә, беренче генә катнашабыз, безгә бик ошады. Призерлар мактау грамоталары һәм бижутерия, сувенирлар һәм бүләкләр кибетеннән сертификатлар алдылар. Кибет Питрәштә Гаврилов урамы беренче йортта элеккеге КБО бинасында урнашкан.